Мордовия мөселманнарының Диния нәзарәте еллар дәвамында республикада ислам гореф-гадәтләрен үтәү, намаз укыту һәм йолаларыбызны саклау буенча гына түгел, ә дин кардәшләребезне физик яктан көчле булу һәм сәламәт яшәү рәвеше алып бару буенча да киң колачлы эш алып бара. Мөселман кешесе ул үрнәк булырга тиеш һәрбер яктан. Дин ягыннан гына түгел, сәүдәдән генә түгел, сәүдә ягыннан гына түгел һәм спорттан да. Чөнки безнең пәйгамбәребез Мухаммад алейһиссалату вәссәлам әйтә, көчле мөселман кешесе Аллаһ Тәгаләгә якынрак, яхшырак даифтән, слабыйдан. Шуңа карата без төрле, шундый төрле спортивный мероприятияләр уздырабыз. Республиканың Ләмберә районы үзәгендә узучы турнирда катнашучыларның яше чикләнмәгән. Хезмәт ветераны Рәхим абый Мусинга 67 яшь. Турнир уздырыла башлаганнан бирле бер генә ел да калдырганым юк, ди. Интересно, все равно яшьләр янында уйныйсы надо, не янында, конечно, да. Яшьләр янында особенно. Алла бирсен саулык. Турнирда катнашучыларның байтагы әле бала чакта итек киеп, яисә итеккә тимераяк бәйләп хоккей уйнаган көннәрен хәтерләрендә саклый. Конькилар инде бәләкләп анда итек астына тимер аягын бәләп чыга иде. Шулай итеп уйный иде. Инештә уйныйды, инеш качан туңа иде, шул урманга бара идек, кисә идек клюшкалар, шундый самодельный клюшкалар, алар белән уйнадык без яшь чакта. Әлбәттә инде, һәр бәйгенең үз кагыйдәләре, үз нигезләмәсе була. Егетләр киез итек киеп хоккей уйнау буенча бүгенге турнирга да үз кагыйдәсен эшләгәннәр. 12 тапкыр узучы турнир нигезләмәсе буенча әлеге ярышка һәр мәхәллә дә үзенең командасын куя ала. Мисал өчен, авылда дүрт мәчет бар икән, дүрт команда әлеге турнирда катнаша алачак. Моннан 12 ел элек башланып киткән турнир кагыйдәләренә оештыручылар ел саен һәртөрле үзгәрешләр дә кертә. Менә безнеке бер таймасы 3 минут бара. Ике тайма. Командалар күп булганга карата безнең вакытыбыз как бы ограниченный. Шуңа карата без шундый фикергә килдек, бер тайманы 3 минут уйнатабыз. Кагыйдәләре инде валенкахтан, читектән уйнарга кирәк инде, обязательно инде итек булсын. Менә без теннис мячы белән уйныйбыз. Барча уйнаучыларны без дүрт группага бүлдек. Һәрбер группада 6, 5, 7 команда. Менә һәрбер группадан ике команда чыга финальный частька. То есть бер 1/8, соңыннан 1/4, полуфинал и финал инде. Шулай җиңеш тәртибе була. По круговой системе, группада по круговой системе. Көчле буранга да карамастан, ярыш көн буе дәвам итте. Шуңа күрә мөфтият хоккей уйнаучылар һәм җанатарлар өчен пылау пешерүне һәм кайнар чәй белән сыйлауны да оештырганнар. Кем әйтмешли, бөтен мөмкинлекләр бар. Уйна да җиңеп кенә чык. Сильный командалар, яхшылар. Достойный соперниклар. Республиканың 23 мәхәлләсе арасында барган ярыш инде көн кичкә алышканда, кояш баер алдыннан гына тәмамланды. Өченче урынга Саран шәһәренең Ихсан мәчете командасы чыкты. Ә икенче һәм беренче урыннарны Белозерье авылыннан Рамазан һәм Шабан мәчетләре бүлеште. Аларга бирелә иншалла грамота, конверт, клюшки и переходящий кубок. Оештыручылар киләсе елга бу бәйгегә тирә-күрше төбәкләрдән дә хоккей командаларын катнаштырырга ниятли.